Хәерле көн, Татарстан. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 30 май, дүшәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме шушы минутларда безнең белән булган һәрбер тамашачыга күтәренке кәеф, файдалы атна теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган, шул турыда кыскача булыр. Бүген халыкара феминизм, ягъни хатын-кызларның бәйсезлеген игълан итүче көн. 1431 елның 30 маенда Жанна д'Аркны җәзалап учакта яндырып үтерәләр. Көнне сайлап алу шуның белән бәйле. Бүгенге көндә хатын-кызлар ирләр белән бер рәттә уңышлы гына дәүләт белән идарә итәләр. Һәрбер 5нче Нобель лауреаты хатын-кыз. Бүген халыкара склерозга каршы көрәш көне. Авыру баш миенә, күз нервысына тискәре йогынты ясый. Көннең максаты склероз турында, авыру аркасында килеп чыккан эзлегүләр, дәвалау проблемалары турындагы мәгълүматларны киң җәмәгатьчелеккә җиткерү. Бүген үзенчәлекле көннәрнең берсе – тузганак калдырган сары төсле борыннар көне. Сары төс кешенең зиһененә, кәефенә уңай тәэсир итә, аппетитны ачып җибәрергә сәләтле, хәтта депрессиядән дә арындыра ала дигән фикер йөри. Республикабызга күп кенә данлыклы шәхесләр биргән Питрәч районы Шәле авылында туып үсә ул. Сайланган һөнәрнең нечкәлекләре турында әйткәндә җиңел түгел дип белдерә. Күптән түгел генә 50 яшын тутырган Кәрим Тичурин исемендәге театрның әйдә баручы артисты Ринат Шәмсетдинов бүген студиябызның кунагы. Хәерле көн, Ринат әфәнде, исәнмесез? Хәерле көн. Исәнмесез? Беренчедән, мин сезне инде әлбәттә матур юбилейгыз белән тәбрик итәсем килә. Уңышлар телим, әлбәттә, саулык, сәламәтлек, гаилә бәхете, күңел тынычлыгы. Менә сезнең рольләрегез арасында төрле рольләр бар. Комик, драматик. Ә менә иң беренче ролегез истәме? Иң беренче ролем ул минем Резидәкәй спектаклендә Габделхай роле. Аны режиссеры Исламия Махмутова. Ул инде ул вакытта без хатын белән өйләнешеп, Исламия ханым минем әби булган вакыты гына, шуңа күрә аның белән бик каты теге каршылыклар тудырып, шулай итеп бик каты көчле итеп, тирәнтен җиренә җиткереп эшләдек без әйберне. Шуңа күрә ул минем күңелдә бик каты уелып калды. Менә шуңа күрә мин аны гел хәтерлим дә. Аннан соң ул роль минем өчен, минем тормышымда, минем хезмәтемдә миңа бик зур этәргеч булды, профессиональ яктан, һөнәри яктан. Шуңа күрә якын. Әйе, сез бу зур сәхнәдәге ролегез турында әйтеп киттегез. Ә менә бала чакта ничек башланып китте? Кем сезнең укытучыларыгыз булды? Кем сезнең гомумән алганда сәхнәгә алып чыкты? Сәхнәгә авылыбызда яңа гына ачылган клубта драма түгәрәк эшли башлады. Мин инде теге артистлык белән җенләнгән бала буларак, иң беренче шунда барып, анда инде иң беренче язылып кайтып, шунда йөри башладым. Анда инде вак тияк шундый рольләр уйнарга туры килде, зоррак рольләр дә булды. Аннан соң менә авылыбыздан инде мәдәният һәм сәнгать ул вакытта институты иде ул. Шуннан укып диплом спектакль куйды Зөлфия апабыз. Ул бит инде һәм аның спектаклендә ул булды Батулланың туйлары узгач, төннәр тузгач дигән спектакль. Мен анда Феликс ролен уйнадым. Аны Шәле халкы хәзердә булса хәтерли булса булырга тиеш. Аны гел искә төшерәләр минем. Менә ул да истә калды. Һәм менә шушы этәргеч булгандыр артист булып китүгә дә. Ә менә гаиләдә ничек кабул иттеләр менә бу хәбәрне? Артист буласым килә дигәнне. Ул инде билгеле иде булса кирәк. Мин инде бәләкәйдән үк теге шигырьләр сөйләргә, җырларга ярата идем. Шуңа күрә аларга артык игътибар бирмәделәр. Ну, барып кара инде, булдыра алмасаң, кире кайтырсың, монда авылда да эш итәрлек дип чыгарып җибәрделәр. Аллага шөкер. Эләктем театр училищесына. Аллага шөкер укып киттем, бетереп чыктым. Һәм тора бара менә шушы дәрәҗәгә җиттем инде. Әйе. Шуны да әйтергә кирәктер. Менә сез туып үскән Шәле авылы белән, сез хезмәт итә торган Кәрим Тинчурин театры белән ниндидер араларда элемтәләр бар. Кызыклы гына бәйләнешләр. Бар, әлбәттә. Тинчурин театры гомумән ул Шәле авылына бик рәхмәтле. Чөнки Тинчурин театрының беренче спектакле ул Шәле авылында уйналган. Шуннан театр булып формалашып, шулай итеп эшләп киткән. Һәм миндә менә шушы зданиедә без укыган вакытта ук инде безнең репетициялар шунда үтә иде. Шушы зданиедә безне теге престория дип атыйлар инде
терәтеп салынган не инде ул. Менә шунда безнең дәресләр үтә иде, без инде сәхнәгә төшеп, ул вакытта Камал театрының чыгып киткән вакыты, Тинчурин театры әле килеп кермәгән. Сәхнәгә төшеп, анда шигырьләр сөйләп, үзебезнең рольләрне кабатлап, шулай итеп, шул сәхнәдә репетицияләр ясый идек. Менә шунда торып калырмын дип башыма да килмәде. Шушы театрда, шушы сәхнәдә торып эшләп китәрмен дип. Менә бит ничек язылган, диме? Менә шулай язган димәк. Әйе, менә артист һөнәре җиңел түгел дигәнегезне укыган идем. Ә менә иң тискәре, иң ошамаган яклары һөнәрегезнең кайсыларын атап китер идегез? Анысы инде иң тискәре ягы дип әйтеп тә булмый. Менә беләсезме, артистка бит инде гел оңай рольләр генә уйнарга туры килмәй бит инде, тискәреләрендә уйнарга туры килә. Менә белә тискәре роль уйныйсың да, шуннан соң инде сиңа халык урамда очрапмы, кешеләр бит спектакльне караган, кешеләр килеп әйтәләр, шундый начар кеше икәнлеген белмәдем дип, менә шул якта гына күңел төшеп ала. Болай безнең менә ул вакытта сөенеп куярга кирәк, чөнки әгәр дә халык алай дип әйтә икән, димәк син ролеңне җиренә җиткереп уйнагансың дигән сүз. Дөрестән дә менә башкаларны караганда, бәреп үтерәселәрем килде син дип әйткәнем бар башка артистларга да, ул димәк җиренә җиткереп уйнаган. Менә шушы гынадыр тискәре ягы, халыкны менә шулай кабул итүе генә. Болай аның тискәре яклары юк диярлек. Ә менә урамда үзегезне танып, шулай дәшкәнне яратасызмы? Ул ниндидер артистның бер йөге инде. Аны дөрестән дә күрәләр, беләләр, бит инде спектакльләрдә күреп, телевизордан карап, күреп, менә бу бит әле бу дип, ой, сезне карадык, ой, шундый әйбәт. Теге кайчагында шулай килеп әйткәндә, ул күңелгә сары май булып ята, әлбәттә. Ләкин гел-гел шулай итеп әйтә башласалар, ул инде авыр. Аның качасы килә, ничектер тынычлыкта каласы килә. Менә андый ягы да бар. Тормыш иптәшегез Лилия ханым, сез аның белән бүгенге көндә бергә хезмәт итәсез, Кәрим Тинчурин сәхнәсендә. Әйе. Менә бу Мәхмүтовлар гаиләсенә килеп керү ничек булды? Бер яктан бит карасаң, бу зур бәхет дип әйтик инде, икенче яктан зур җаваплылык. Мин Раббыма мең рәхмәтлемен шушылай Лилия белән очрашуыма, аның белән бергә булып китүемә. Мәхмүтовлар семьясына керү әлбәттә ул четерек булды. Без Лилия белән бергә укыдык. Училищеда бергә укыдык, бер курста, без курсташлар. Һәм аның мин бергә укый башлаган вакытта Исламия кызы, Харит кызы икәнлеген белмидем дә. Ничектер шулай, без бик тиз дуслаштык, безне музыка якынлаштырды. Мин хорайда уйныйм, ул фортепианода, шулай итеп без бәләкәй генә концертлар ясый идек, үзебезнең группада бит инде бик дуслаштык без. Шулай итеп бергә кайта укырга йөрибез, укудан кайтабыз. Шулай итеп ничектер шәй эчәргә керде диде. Мин инде каршы килмәдем, шулай итеп барып кердем. Диварларда эленгән Исламия ханымның матур рәсемнәре бит инде, фотографиялары, спектакльдән рольләрендә төшкән Хәлил әфәнденең бит инде. Алар минем өчен балачактан күреп үскән, балачактан күреп сокланып, алар кебек буласы килгән кумирлар дип әйтергә була. Менә шуларны, буларны әйтәм, син дә яратасыңмы? Әлбәттә яратам. Әйтәм, әйбәт уйныйлар, әйбәт артистлар. Алар бит минем әти белән диде, мин агарындым, бүртендем, ничек инде мин шулай иттереп, әле мин бит инде Лилия күздә тотып йөрим, ничектер менә аның белән теге бергә дә буласы килә тормыш юлында дигән әйбер, шуннан әйтәм, ни кая үреләсең син? Нинди зурлыкка, нинди биеклеккә, төшер борыныңны, кайта авылыңа, абзарыңа кер, сыерларыңны кара дип, үземне битәрләп тә ташладым шул вакытта, ләкин мәхәббәт үзенекен алды, дуслык үзенекен итте, мәхәббәткә әйләнде, мәхәббәт үзенекен эшләде, без бергә булдык. Менә шулайрак. Сезгә тәнкыйть белән карыйлар идеме Ислам апа белән Хәлил? Әлбәттә. Минем артист булып китүемә Исламия ханым бик зур көчен куйды. Ул менә бая әйтеп әйттем бит, шушы Габделхәй ролендә эшләгән вакытта бит инде я әйбәтләп эшлисең, я мин сине куып кайтарам дип шул кадәр минем борнымны төшерде, башыма бик әйбәтләп сукты. Мин теге шынып йөридем инде. Театрга килдем, зур театрда зур артист булып эшлим дигән фикердә ята иде инде. Теге йолдызлык авыру дип әйтергә була инде аны, звездный болезнь дип әйтергә кирәк. Менә ул шулай итеп мине башыма сугып, миннән артист ясады. Бүген эшләргә кирәк, хәзер эшләргә кирәк. Башкача булмый ул дигән әйбер. Хәлил
Әфәнди инде ул яктан бик теге Йомшаграк булгандыр инде. Йомшаграк, әлбәттә ул үзенең фикерләрен, үзенең профессиональ күзлектән күргән әйберләрен матур гына итеп өнем килә монда. Менә бу җиреңдә син дөрес басмадың. Алай арт белән сәхнәдә басып тормыйлар. Халыкка матур күренергә кирәк, алдың белән торырга кирәк дип, шулай итеп матур гына әйтеп, ул өйрәтә иде. Бу сүзеңне дөрес әйтмәдең. Басымы монда булырга тиеш түгел, менә монда булырга тиеш. Мәгънәсе үзгәрә дип, шулай итеп матур гына әйтеп кертеп җибәрә иде. Ул үзенең менә фикерләрен шулай матур гына җиткерә белә иде. Мин аларга бик рәхмәтлемен. Алар мин гел сагынып искә алам. Алар минем икенче әтием белән әнием булдылар. Алар миңа тормышны өйрәттеләр, алар мине тормышта яшәргә өйрәттеләр. Миннән кеше ясадылар дип әйтергә була инде. Әйе, бу чыннан да бик кыйммәт. Бу бик кыйммәтле әйбер. Менә тормыш иптәшегез белән бергә сәхнәдә уйнау бу үзенә күрә бер сынаудыр дип әйтеп буладыр инде, шулай бит. Идә дә репетиция, сәхнәдә дә репетиция, эшләү, тамашачы алдында чыгыш ясау. Моны ничек кабул итәсез? Ничек үзеңне тыныч кына тотырга? Читтән шулай күренәдер. Булар инде сәхнәдә бергә түгел, өйдә дә репетиция ясыйлар. Юк моны. Өйдә без репетиция ясамыйбыз. Без өйдә образларның нәрсә өчен уйналачагын, нәрсә өчен кирәклеген өйдә без аны fikir alışıp dürüst deybiz gene. Bulay rollarını kavgatlagan yok, alay tirip. Bizning o'rnimiz sahnada. Bizga sahna kerak, bizga sahnaga qurilgan joylanmalar kerak. Ular yanında biz repetitsiya yasasak, bizga ul jingilroq, albatta. Shunga ko'ra mana tüplü fikrlar beru, bir-birimizni shulay tirib аңлатып, өйрәтеп җибәрү безнең гаиләдә хәзердә бар ул. Ул шулай калган, ул шулай кирип киткән, һәм без роль өстендә бергәләп эшлибез. Ул спектакльдә әйтик ул пьесаны чыгарган вакытта беребез генә булсак та, ничектер килеп, репетицияның кайбер урыннарын карап, яшеренеп кенә, режиссерга башкаларга күренмичә, яшеренеп карап китеп, өйгә кайткач аны бик каты бер-беребезне сүгеп ташлап, андый вакытлар да була. Ну гаилә бит ул. Анда инде без гаиләдә ир белән хатын арасында андый әйберләр булырга тиеш түгел. Без кычкырышып та атабыз, көлешеп тә куябыз, ләкин ул бердә теге үпкәләп, уч саклап бер-беренә сөйләшмичә йөрү андый нәрсәләр. Андый әйберләр юк, андый әйбер юк, андый әйбер булырга тиеш. Менә матур традицияләрегез арасында, гаиләгезнең матур традицияләре арасында нәрсәләрне әйтеп китеридегез тагын? Без бәйрәмнәрне, гомумән дигән бәйрәм булса да, гаиләдә үткәрергә тырышабыз, гаилә белән, улыбыз белән бергә яшәп җыелып, яңа ел булсын, башка бәйрәмнәр булсын, сабан туйлары булсын, бәрабер без теге чыгып әйләнеп керсәк тә, өйгә кайтып, матур итеп гаиләбез белән утырырга яратабыз. Гаиләдә инде анда тәмле аш, матур сүз, көлешеп, матур итеп, шулай итеп, бәйрәм итеп, менә шулай итеп үткәрергә яратабыз. Бәйрәмнәр гел бергә безнең. Гел бергә. Анда инде килеп кушыла безнең Лилияның битендә сеңлесе, Ләйсән дә. Алар гаиләләр белән килеп керсә, ул инде бөтенләй дә зур бәйрәмгә әйләнә, менә шулай итеп, бәйрәмнәрне без гел гаиләдә үткәрергә тырышабыз. Менә бу бер матур гына традиция инде. Дәвам итсен шулай. Дәвам итсен шулай булсын. Ренат әфәнде, менә сез хезмәт иткән еллар эчендә тамашачы ничек үзгәрде? Сез аның үзгәрешен гомумән алганда сизәсезме? Әлбәттә. Әлбәттә ул сизелә. Элеккеге тамашачы белән хәзерге буын тамашачы арасында ул бик зур аерма бар. Һәм менә шушылар арасында без артистлар гел аралашы булып торырга тиештер дип уйлыйм мин. Без театр һөнәре ул бит гомумән ничектер тәрбиягә корылган, без начар булмаска тырышыгыз дип спектакльләрне куябыз, халыкны тәрбиялибез. Халыкка үзебезнең телебезне, татар телен, үзебезнең ана телебезне моторлыгын җиткерергә тырышабыз. Теге носитель языка дип әйтәләр бит. Ул без. Без шул телне алып баручылар, телне саклап калучылар, без артистлар. Аны без моторлыгын җиткерергә тиешбез халыкка. Элеккеге бу тамашачы артистларны бигрәк тә хөрмәт итә иде. Артистларга бигрәк тә ничектер алихәләргә караган карыйлар иде. Хәзерге заман тамашачысы андый түгел. Хәзер аралар якынайды, Ренат. Аралар якынайды, аралар бик якынайды. Аны интернет якынайды. Хәзер без теге телефонга кирип китәбез дә, шуның эчендә кайнашып, онлайнмы, исән-сау икән, дибез дә шуның белән бетте. Теге җанлы аралашу дигән әйбер юкка чыгып бара. Онтылып бара ул. Менә шунысы күңелгә әрнү генә тудыра. Театрга килеп спектакль караган тамашачыга мин мең рәхмәтлемен. Мин аларны бик яратам. Театрга килеп минем һөнәремне караган кешеләргә. Телевизордан, башка җирдән генә түгел.
Чөнки телевизорда ул бер уйналган әйбер, бер төшереп калдырган әйбер, ул ничә тапкыр әйләндерсәң дә һаман шул ук бер үк әйбер. Театрда ул жанлы хезмәт. Ул көн сайын үзгә, көн сайын бүтән төрле, көн сайын әйбәтрәк. Сезон ябылгач, театр ялга китә. Һәм инде берничә ай ял итә. Менә нәрсә эшли икән театр артисты Ринат әфәнде җәй айларында. Минем бит инде бөтен кеше белә, минем бакчам бар. Минем ике бакчам бар. Берсе Түбән Ислам авылында, берсе монда Казанда, үзем тора торган җирдә инде. Мин әйберләр үстерәм. Мин агачлар үстерәм. Мин газоннар кыркыйм. Мин менә шуларны яратам. Менә шушы эшләр, бакча эшләре, җирдә хезмәт итүне. Ул канга сеңгәндер инде безнең. Авылдан чыккан малай кая барсын? Шушында инде һаман да җирдә казынны бик яратам. Ничектер менә Исламия ханым бит инде әйтеп калдырды. Розаларны хөрмәт ит. Аларның телләре бар. Алар белән сөйләшеп өйрән диде. Һәм мин аларны, аның сүзләрен гелистә тотам. Ул вафат булгач, аның артыннан бик күп розалары, ул үстергән розалары китте. Мин ул урыннарга яңа розалар утыртып, аның истәлеге иттереп, һәр вакытта да аның йорты бит инде безгә калды. Аның йортын, аның ишек алдын гел чәчәкләргә күмеп торырга яратам. Менә шуңа күрә ул миңа шундыйрак васыят калдырды, аның розалары белән, аның чәчәкләре белән хәзер мин кайнашам. Һәм алар аны искә төшереп, безгә гел менә шулай итеп тора инде алар. Менә шул. Бик зур рәхмәт сезгә менә килеп, бүгенге көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Әле сәхнәдә генә түгел, сәхнә артында да шул хәле кызыклы тормышыгыз бар икән. Аллага шөкер. Гомумән артистның тормышы бит ул шундый кызыклы. О, сәхнәдә бер төрле тамаша барса, сәхнә артындагы бөтенләй икенче төрле тамаша бара. Шул вакытта әле ул. Анда кемдер теге сәхнәдәге кушып кушылып жарлый башлый, шулай итеп рәхәтләнеп күңеләшеп, аннан соң шалт итәдән сәхнәгә үзе кирип китә. Анда бөтенләй бүтән тормыш кайный. Аны менә бөтенләй чыгарып салып, җәеп салып, кешегә күрсәтеп булмый. Ул әлбәттә үзгәрәк, ул әлбәттә бүтәнрәк. Театрда эшләүчеләр, алар гомумән бер гаилә сыман. Бездә бар төрлесе. Бала чагасы бар, әби бабайы бар, урта буыннар бар. Без бер-бер белән шулкадәр күмәк яшибез, шулкадәр дус булып яшибез, бер гаилә булып. Чын гаиләбез. Шуңа күрә гаиләдә ничек ул әйберләр була, сәхнә артында да менә гел шулайбыз. Һәм шулай да дәвам итсен. Амин, шулай булсын. Көнегез матур үтсен. Мин сезгә бары уңышлар гына телим, бары юлыгыз озын, бәхетле булсын. Рәхмәт. Бүгенге менә шулар. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырыгызның иҗат төркеме сезнең белән иртәгә кадәр саубуллашабыз. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.